Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. 6 ел уже самокатта, велосипедта, электросамокатта. Мен ошей, мен как спортсмен. Һәр вакыт үтим, правила соблюдаю. Кагыйдә бозу. Автоинспекция хезмәткәрләре электросамокат йөртүчеләргә карата рейд уздырды. Но менә бу энерго сүзе безне бик кызыксындырды. Тынычлык һәм илһам. Каракүз фестивалендә катнашучылар эчке тавышны ишетергә өйрәнде. 1500-дән артык кешене алты мунчада кабул итәргә әзер белгечләр. Оннан кала балалар өчен дә программа әзерләнгән иде. Мунчаны дөрес керү кагыйдәләре. Пар осталары белемнәре белән уртаклаша. Соңгы 2 көндә Әлмәттә индивидуаль мобильлек чаралары катнашында 2 юл транспорт хәрәкәте теркәлә. Аларда 2 кеше зыян күрә. Йөрергә яратасың икән, кагыйдәләр өйрәнде дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре. Кичә алар электросамокат, гироскутер, кыскасы шәхси мобильлек чараларын йөртүчеләрне тикшерү буенча рейдка чыкты. Әлмәтлеләр юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозалармы һәм үзләрен ничек аклыйлар? Бу сорауларга җаваплар Алсу Нуриева материалында. Красный было, думаю, меня собьют. Илдар җәяүләр кичүендә самокаттан төшми һәм хәзер үзен акларга тели. Тик аның аргументы юл хәрәкәте кагыйдәләренә каршы килә. Не превышать скорость 25 км в час, 250 ватт. Так. Спешиться на пешеходах. Я же только по дорожкам. Так. Ну не шашковать между людьми. По дорогам общего пользования не ехать. Ә менә аның дуслары ашыккан ашка пешкән дип саный. Шуңа җәяүләр кичүен кагыйдә буенча үтә. Когда пацан на самокате влетел в машину. Я стал свидетелем данного аварии, несчастного случая, и теперь соблюдаю правила дорожного движения. Шуны истә тотарга кирәк. Электросамокат йөртүчесе юл хәрәкәтенең тулы катнашчысы. Үз гамәлләре өчен ул автомобиль йөртүчесе кебек үк җаваплы. 2 дня подряд аварии происходят с участием самокатов. Сегодня второй час назад. Не успел остановиться, в машину въехал. Не машина въехала, а в машину въехал самокат. Понимаешь? Да. Давай. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре рейд барышында балалар белән профилактик әңгәмәләр уздырды. Өлкәннәргә беркетмә төзеде. Әлеге минутларда без госавтоинспекция хезмәткәрләре белән рейдта Шевченко урамында. Безнең артыбызда алар машинада протокол төзиләр. Чөнки барлык әлмәтлеләр дәгән юл кагыйдәләрен төгәл үтәмиләр. Бер сәгать рейд эчендә электросамокат һәм велосипед йөртүчеләре Әлмәттә җәяүле кичүен еш кына җәяү узмый икәне ачыкланды. Менә Ренат Әхмәтшин эштән кайтып килә һәм тиешле урында самокаттан төшеп тормый. С вас пример берут дети. Они видят, что взрослый так делает, да? А потом получается, ага, дяде можно, я тоже пойду. За 2 дня уже 2 ДТП произошло. Именно с самокатами и такими транспортами. Самокатта ул быел гына йөри башлый. Элек шәһәр буенча велосипедта йөрдем ди. Кагыйдәләрне сирәк боза идем дип уртаклаша. Решился проехать и проехался. И вот, гаишник этот остановил, я остановился. Нарушил правила дорожного движения. Әлбәттә, кагыйдәләрне үтәүчеләр дә бар иде. Юлда һәр катнашчы үзенең һәм башкаларның куркынычсызлыгы өчен җавап бирә дип саный Рәмзия апа. Ул җәяүләр кичүен дөрес үтүчеләрнең берсе. Кагыйдәләрне аныкларына да актив өйрәтә. Bizə qarı очень даже. Үзем шуларны өйрәтәм. Үзем дә правила соблюдаю жүрим. 6 ел уже самокатта, велосипедта, электросамокатта. Мен ошей, мен как спортсмен. Һәр вакыт үтим, правила соблюдаю.
Электросамокат, монотегәрмеш, моноскутер, сигвей, электроскейтборд, индивидуаль мобильлек чаралары өчен башка транспорт төренә кебек үк юл хәрәкәте кагыйдәләре урнаштырылган. Төп пунктлар 35 килограммга кадәр самокат өчен тизлек 25 км/сәгатьтән артмаска тиеш. Җәяүле кичүдә самокаттан төшеп, аны янәшә тотып барырга кирәк. Пассажирлар йөртергә ярамый. 7 яшькә кадәрге балалар янында өлкән кеше булу зарур. Әгәр янәшәдә велосипед юллары булмаса гына, тротуар буйлап барырга мөмкин. 14 яшьтән өлкәнрәкләргә юл читеннән дә барырга ярый. Тиз йөрешле трассаларга чыгу тыелган. Электросамокаты – это современный, экологичный и удобный вид транспорта. Электросамокатлары шәһәрләрдә актив популярлык яулаган заманча экологик транспорт түре. Алар эшкә, укуга тиз барып җитәргә яки эшләр буенча бөкеләрсез йөреп кайтырга мөмкинлек бирә. Әмма үзенең популярлыгына карамастан электросамокатларын куллану төрле куркынычлар белән бәйле. Шуңа күрә юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәү бик мөһим. Использование электросамокатов связано с рисками, поэтому строгое соблюдение правил дорожного движения крайне важно. Рейд нәтиҗәләре буенча дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре өлкәннәр арасында 5 һәм бәлик булмаганнар арасында 2 хокук бозу очрагын ачыклый. Алсу Нуриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Лучалмәт телекомпаниясе. Ресурсларын тыргызырга, үзләренең ички тавышларын ишетергә теләүчеләр өчен узган ялларда Калабызда Каракүз гармония узды. Фестиваль 2 мәйданчыкта креатив процесслар фабрикасында һәм Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында оештырылды. Катнашучылар белән бергә төрле практикалар ярдәмендә тынычлык һәм илһамны без дә эзләдек. У нас получилось измененное состояние сознания. Никакого волшебства, это все были. Кундалин йога бер бөтен системадан тора. Бердә физик күнегүләр, махсус сулыш алу техникасы, мантра җырлау, кулларның үзенчәлекле торышы һәм медитация да бар. Это свежесть ума. Бу практика акылны, үпкә системасын, пост-ковид халәтен, ичке органнарның халәтен яхшырта. Без тирән мускуллар белән эшлибез. Шуңа күрә практика 18-дән 70 яшькә кадәр бөтен кешегә дә ярый. Она всем доступна от 18 до 70 лет. Кунаклар үзләренең тыныч ичке халәтләренә сәяхәтне энерго-йога ярдәмендә дәвам итә алдылар. Укытучы йога нигезләрен үзләштерү һәркемгә файдалы ди. Ул хис кичерешләр белән идарә итәргә ярдәм итә һәм мускулларның барлык төрләрен бер тигез үстерә. Фәния Хәйретдиновага әлеге төр төп күнегүләрдән кала медитация һәм сулыш практикасын үз иченә алганга ошый. Йоганың нәрсә икәнен без беләбез инде, конечно. Беренче мәртәбә дип какие-то пробные, ниндидер занятияларга йөргән бар. Но менә бу энерго сүзе безне бик кызыксындырды. Шуңа күрә энерго-йога и чыннан да ничек үзеңнең энергияңны сакларга, үзләштерергә, шуның турында сөйләде алып баручы. Шәһәр паркы 3 сәгать ярымга тынычлык һәм гармония утравына әверелде. Этномодерн Каракүз фестиваленең кысаларында ичке баланс табарга ярдәм итүче мондый формат 2нче тапкыр уздырыла. Программа универсаль юнәлешләрне, цигун, йога һәм сулыш алу практикаларын үз иченә алды. Махсус әзерлек кирәк түгел иде. Теләге булган һәркем үз юнәлешен таба алды. 21 век – век тревожности и выгорания. 21 гасыр тиз темплы, борчуларга бай гасыр. Шуңа күрә без кешеләр бирегә килеп күңелләрен тынычландырыр, сәламәтлекләрен ныгытыр, киләчәккә ышаныч белән карар. Яңа эшләр башкарылык энергия җыеп китәр дип өметләнәбез. Вершить новые дела и быть здоровым. Тәнне яхшырак тоярга, менталь гармония һәм эмоциональ тынычлык табарга сәламәтләндерү гимнастикасы цигун өйрәтте. Цигун очень хорош для восстановления. Цигун авырлардан сынтырнәкләнү өчен бик яхшы. Ул организмны торгызырга ярдәм итә. Сәламәт кешеләргә дә кирәк. Сәламәтлекне, мускулларны, суставларны ныгыта. Өстәвенә биредә аңлаешлы һәм бик йомшак күнегүләр. Здоровье, причем очень так доступно и очень мягко. Каракүз гармония фестиваленең икенче өлеше креатив процесслар фабрикасында дәвам итте. Биредә катнашучылар өчен төрле остаханәләр оештырылган иде. Мисал өчен хәзер безнең артыбызда нейрографика буенча очрашу уза, аны Александр Матвеев үткәрә. Нейрографикадан соң катнашучылар майлар белән остаханәдә катнаша алды. Чара мантра концерты белән тәмамланды. Но как будто бы энергии не хватает, вам не кажется?
Узган ялларда әлмәттә ял сәламәтләндерү һәм мунча традицияләре көне узды. Каракөз фестивале кысаларында шәһәр сусаклагыч ярында мунча фестивале оештырылды. Кунакларны коллектив кызыну, иң яхшы пар осталарыннан остаханәләр, гастрономия зонасы, ярминкә һәм табигатьтә гаилә ялы көтте. Тән һәм күңел сәламәтләндерү сеансларын безнең төшерү төркемендә күрде. Хуш исле себеркеләр, салкын су белән коену һәм файдалы үләннәр исә. Су саклагыч ярында, саф һавада оештыручылар мунчага баруның борынгы традицияләрен сәламәтләндерүгә заманча караш белән бергә күрсәтәләр. Килүче кунаклар бу ялны һичшиксез истә калдырачакбыз дип уртаклашалар. В Альметьевске первый раз, понравилось. 6 из которых, друзья мои, для того, чтобы вместе с семьей... Там килербіз әлі алып берсақ келесі елға. Бик рахат, шап, шунды рахат. Вы себе представить не можете. Мы третий день под дождем, янгыр бізге нипочем. По колено были в грязи, но счастливы. Каракуз супер. Мы вас обожаем. Вот сейчас ждем очередь. Очень круто, классно. Расслабляет очень сильно. Опять же, на погодные условия не влияет, наверное. Хорошее настроение. Спасибо тем, кто придумал праздник. Кунаклар өчен 6 мунча эшләде. Мунчада кызыну сәнгатен Россиянең иң яхшы 15 пар остасы махсус Каракөз фестиваленә бөтен илдән килгән парның шын адептлары тәкъдим итте. Мы стараемся немножечко людей... Без кешеләрне мораль яктан яңартып җибәрергә тырышабыз. Алар җыелган йөкләреннән, стресстан арынсыннар, үзләренә хисләрен туя башласыннар дип телибез. Хуш хисләр әзерләдек аларга. Аларны иснәп кешеләр барлык кайгы, борчуларын оныталар. Без аларга төрле тарихлар сөйлибез, уйлары белән балачакларына кайтарабыз. Һәркемнең нәрсә теләвенә игътибар итәбез. Некоторых рассказываем грузинскую историю, некоторые просто про травки, в зависимости от того, что они хотят. Фестивальнең төп максатларының берсе ул мунча керү өлкәсендә белемнәрне арттыру. Чөнки мунча организмга җитди йөкләнеш ясый. Шуңа бирдән нечкәлекләрне белү мөһим. Татарстан Республикасы коллектив кызыну буенча узган елгы чемпион Алексей Яковлев үзенең киңәшләре белән уртаклашты. Нужно зайти, прогреться чуть-чуть, выйти, охладиться, попить. Башта мунчага керергә, бераз җылынырга, кире чыгарга, суынырга, су эчәргә, тагын бер тапкыр керергә һәм шушы процедураны берничә тапкыр кабатларга кирәк. Шул вакытта мунчадан максималь файда булачак. Зур эсселек ясап түзеп утырырга кирәкми. Мунчадан кеше файда алырга һәм анда вакытын рәхәт үткәрергә тиеш. Баня – это удовольствие, она должна приносить пользу и быть удовольствием. Мунча фестивале кысаларында барлыгы 1500дән артык кешене 6 мунчада кабул итәргә әзер белгечләр. Оннан кала балалар өчен дә программа әзерләнгән иде. Мисал өчен хәзер безнең артыбызда алар күбекләр белән уйныйлар. Программаны шулай ук гаилә активлыгы, тематик ярминкә һәм гастрономия зоналары тулыландырды. Өйнең яме чүпрәк белән ди халык. Колабыздагы әйдәп баручы промо-арт шторалар салоны үз хезмәтләренә кушып, отышлы акцияләр тәкъдим итә. Интерьерны үзгәртергә телисезме? Промо-арт штор салоны сезгә һичшиксез ярдәм итәчәк. Гади тәрәзәне үз йортыгызның стильле акцентына әйләндерү өчен промо-арт салоны осталарына ышаныгыз. Алар төгәл белә. Пәрдәләр текстиль генә түгел, ә бөтен киңлеккә кәеф бирүче мөһим деталь ди белгечләр. У нас есть такая услуга, как выезд дизайнера на дом. То есть наш дизайнер приезжает. Бездә дизайнерларның өйгә килеп хезмәт күрсәтү мөмкинлеге бар. Алар сезнең белән бергә интерьерыгызга туры китереп пәрдәләр сайларга булышачак. Без куллана торган сыйфатлы төрек тукымалары бик озак хезмәт итәчәк. Сез аларны килеп, тотып карап сайлый аласыз. Мисал өчен менә шундый төрек бәрхәте Blackout өчен яхшы альтернатива, ягъни ул фактура буенча тыгыз, тактиль яктан бик рәхәт һәм интерьерны бик кыйммәт һәм затлы итәчәк. Детский бархат. Он альтернатива очень хорошая для Blackout, то есть он плотный по фактуре, тактильно очень приятный и смотрится в интерьере очень дорого и солидно.
Дизайнерлар ярдәмендә тәрәзә нуры булырдай модельләрне тектиреп алудан тыш, биредә шулай ук әзер классик һәм заманча төрләрне сатып алырга да була. Биредә бары тик ышанычлы җитештерүчеләр белән генә эшлиләр. Сыйфатлы тукыманы сайлап алудан алып ахыргы җиләргә кадәр гарантия бирәләр. Әлбәттә, карнизлар, фурнитура һәм башка аксессуарлар да сайлый аласыз. Маркетплейсларда вакыт әрәм иткәнче промо-артка тәэсирле сәяхәт кылу хуҗабикәләрне һичшиксез канәгать калдырачак. Сезгә уңайлы булсын өчен, әлбәттә, 3 салон эшли. Алар Шевченко урама 114В, Ленин урама 46, Мостовая урама 4А адресында урнашкан. 40% җәйге ташламалар өегез, фатирыгыздагы үзгәрешләрне тагын да күңеллерәк итәчәк. Хыялыгыздагы интерьерга беренче адым промо-арттан башлана. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.